Роберт Шаймарданов Муслим районының Татар Шуран авылында туып үсә. Якташыбызны искә алу кичәсендә аның балачак хатирәләре белән башланды. Дөресрәге, Роберт абыйның тормыш юлын мизансценалар рәвешендә күрсәттеләр. Мизансценалар Минзәлә театры репертуарындагы спектакльләр һәм ретро җырлар белән үрелеп барды. Без инде бик зур шатлык белән килдек Муслимгә, чөнки безгә Муслим җирлеге Роберт абыйның бүләк иткән җирлек бик тә кадерле җирлек. Чөнки инде һәр 500-ның берендә Муслим дип телгә аладыр үзенең туган ягын. Һәм әлбәттә без инде Муслимгә килеп аның туган ягында шушы искә алу кичәсен кабатламасак, күрмәсәк, Муслимләр белән очрашып, аны тагын бер тапкыр матур яктан искә алмасак, дөрес булмасын дип уйлыйбыз. Кеп яшьтәге булып килде ул. Кулыннан эш килә торган икән, инде килгәндә үк күренеп торадыр. Роберт Шаймарданов минең иң яраткан сыйфаты беренче, ул безнең театрга төшүче Сабир Улбаевның исемен кайтарды. Аның премиясе барлыкка китерде. Аннары соң шәһәргә безнең артистларыбызның менә яңа төзелгән урамнарга исемнәрен бирдерү артыннан бик нык йөрде һәм бирдерде. 90 елларны үзегез беләсез инде. Ул машиналар кайтартып, ул каян тапкандыр теге юлларын, шул безне иң беренче машиналы автобус дип ул. İkişer brigada, 4 машина белән йөрдек без. Искә алу кичәсендә Роберт Шаймардановның хезмәттәшләре белән бергә авылдашлары да катнашты. Күренекле якташыбызның укытучыларына бүләкләр тапшырылды. Роберт абый туган авылында спектакль куярга хыялланган. Минзәлә театры директоры Илнур Гайниев Роберт Шаймардановның әлеге хыялын тормышка ашырырга вәгъдә итте. Роберт абый инде үзе бик гади, бик ачык, шул вакытта бик туры һәм әдел кеше иде. 2 елын өйдә аерылганда булса да, театрда яшәде. Һәрбер уйлаган безнең планны аның белән без киңәшләштек. Авылны да онытмыйдыр, Муслимне. Үлеп яратты, ык буйларым шундый табигать баласы инде. Без бергә бу Муслим кырыенда кунып яткан көннәр менә хәзердәге менә күз алдында аның белән Муслимның каршына чыгып теге Муслим күренсен өчен шуның яр буеннан Муслимгә карап ятадыр, төннәр буе. Муслимдә бит инде күп еллар татар театр, халык театрлары эшләп бара. Аларның һәрбер казанышларының уңышларына Роберт абый чын күңелдән сөенеп, безгә җыелышларда общий артистлар алдында сөйләде. Роберт абый матурлыкны, чын иҗатны, чынлыкны яраткан шундый зур улы шәхес. Якташыбыз театрны үстерү, күтәрү өчен тырышкан һәм үз максатына ирешкән дә шул рәвешле ул татар милләтен, татар телен үстерүгә дә өлеш керткән. Роберт Шаймардановны искә алу кичәсе якташыбызның гомер юлы кебек үк мәгънәле, тәэсирле һәм кичерешләргә бай булды. Әлеге чараны әзерләгән Минзәлә театрына рәхмәт. Димма Авзалова, Динар Муратдинов, Муслим телевидениесе.